Сәлем, малайлар һәм кызлар. Беләсезме, бүген сезнең янга килгәндә дус кызымны очраттым. Без аның белән инде бик күптән очрашмаган идек. Ә ул Мәрьям миңа шалтыратмый да, кунакка да килми дип үпкәләп йөри икән. Сер итеп кенә әйтәм, мин дә нәкъ шулай. Кайчан миңа шалтыратыр дип бераз гына үпкәләп йөри идем. Очрашкач, мин аңа бер әкият сөйләдем һәм без аның белән бер кайчан да үпкәләшмәскә сүз куештык. Бүген сезгә нәкъ шул әкиятне сөйләячәкмен. Бик тирән, иксез-чиксез зәңгәр диңгезнең нәкъ уртасында түп-түгәрәк бер утрау бар. Шул утрауда Ташнур белән Ташбай яшәгән ди. Зур утрауда Ташбакалар икесе генә яшәгәннәр. Ләкин шуңа да карамастан алар бик сирәк очрашканнар. Чөнки Ташбайның йорты утрауның бер ягында, Ташнурныкы икенче яктан. Яр буйлап, таштан ташка баса-баса нәкъ бер атна килергә кирәк икән ди. Көннәрдән бер көнне Ташбай йокысыннан уянган да булай дип уйлаган. Әллә Ташнур дустым авырый микән? Элек гел киләдер, хәзер күренми. Тукта, хәлен белеп кайтыйм әле аның. Диядәген юлга чыга. Һәм нәкъ шул көндә, нәкъ шул сәгатьтә Ташнур үзенең Ташбай дусты янына китә. Алар түгәрәк утрауның икесе ике ягына китәләр. Көннәр үтә, төннәр үтә, ниһаять бер атна вакыт үтеп китә. Ташбай Ташнур йортына, Ташнур Ташбай йортына килеп җитәләр. Эй, көтәләр бер-берсен. Эй, көтәләр. Көтә-көтә арып беткәч, иләренә тагын кайтып китәләр. Ташбай ташка язып монда язу калдырам. Ташнур, дустым, мин сине бик узак көттем. Хәзер инде ташка баса-баса үзең кил. Ташнурдагы дусына язу калдырган була. Ташбай, дустым, хәзер инде үзең кил. Икесе дә өйләренә кайтып китәләр. Кайтып җиткәч, язуларны күрәләр дә бик кайгыралар. Эх, бер атна көткән булсам, дустым белән очрашыр идем. Таш самавырдан чәй эчкән булыр идек. Шулай тагын күп вакыт үтеп китә. Ташбакалар тагын бер үк көндә, бер үк вакытта өйләреннән җыенып чыгып китәләр. Ташнур килә, Ташбай да юк. Ташбай килә, Ташнур да юк. Дуслар бер-берсенә бик каты үпкәләгәннәр инде хәзер. Шулай итеп, Ташбай дустына үпкәләп әйткән. Мине күрәсе килсә, үзе килсен. 7 тапкыр бардым. 7 тапкыр кайттым. Җитәр инде. Ташнур да дустына үпкәләп нәкъ шулай дигән. Шулай тагын күп еллар үтеп киткәннәр. Ташбакалар һаман шул утрауда бер-берсенә үпкәләп яшиләр икән ди. Дуслар, әгәр дә сез зәңгәр диңгезгә баргач, шул утрауга тап булсагыз, Ташбай белән Ташнурны эзләп табыгыз әле. Икесенә дә әйтегез, бердә юкка борчылып йөрмәсеннәр. Ташбайга әйтегез, сине дустың көтә, ә Ташнурга синең дустың шул көнне килер дип әйтергә онытмагыз. Шулай эшләсәгез, Ташбай белән Ташнур бик сөенерләр. Таш самавырдан чәй кайнатып, кысты-кысты чәй эчерләр. Сез дә якыннарыгыз, дусларыгыз белән аралашып торырга онытмагыз. Югыйсә Ташбай белән Ташнур хәленә калуыгыз бар. Ә дусларсыз бик күңелсез булуын мин әйтеп тормасам да беләсездер инде. Сау булыгыз!